Ашлар тәмле булсын өчен, йокы татлы булсын өчен, җил яңгырдан саклар өчен, тик син кирәк. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, бүген яз, бүген мәхәббәт, бүген шатлык. Шушы хисләр сезнең тормышыгызда гомер буе сакланып калсын. Сезгә сәламәтлек, шатлык, бәхет телим. Кадерле вә мөхтәрәм тамашачылар, сезне 8 март белән котлыйм. Бәйрәмегезне өйдә генә түгел, театрда бергәләп үткәрегез. Без күпме генә үзебезне көчле затлар дип йөрсәк тә, безнең хатын-кызларыбыз алар бездән көчлерәк. Менә бер генә көн яшәп кара алардан башка. Бу мөмкин хәл түгел. Без алардан башка яши дә алмыйбыз, алардан башка без сулый да алмыйбыз. Алар безнең бөтен нәрсәбез. Хөрмәтле хатын-кызларны шушы матур язгы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Һәрберсенә шатлык, мәхәббәт, сөю, сөелү телим. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, хатын-кызларыбыз, даими тамашачыларыбыз, сезне Халыкара хатын-кыз көне бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Бер елга бер генә түгел, һәр көнегез безнең театрда шулай сезнең бәйрәм булып үтсен. Я хочу поздравить всех женщин, дорогих, милых женщин. Они для нас в нашей жизни, это, как вам сказать, цветы жизни нашей. Вот поэтому еще раз хочу поздравить наших дорогих, милых, любимых женщин с таким прекрасным праздником, пожелать вам, пожелать им всем только здоровья. Гөлләрем, гүзәлләрем, асылларым, сөеклеләрем, сөйкемлеләрем, чәчәкләрем. Илаһи затлар, сезне менә тагын килгән яз көннәре белән һәм сезгә генә багышланган яз бәйрәме белән тәбриклим. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас, төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигыре шагыйрь, булмаса илһамчысы. Бу юлларны бөек шагыйрь сезгә багышланган, илаһи затлар. Һәм ул сүзләргә мин дә кушылып имзам М. Дунаев. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, менә беләсезме, менә сездән башка дөнья бик күңелсез булыр иде. Сездән башка безгә яшәве бик кыен булыр иде. Шуңа күрә мин сезне чын күңелемнән менә бу җәйге матур бәйрәм белән чын күңелемнән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык телим, бәхет телим һәм тормышыгызда, балаларыгызда, оныкларыгызда сез бары тик яхшылык, бәхет кенә күрегез.